Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما Аллаһ Тәгалә сиңа китапны индерде һәм хикмәтне бирде. Һәм син элек белмәгәнне сиңа өйрәтте. Һәм Аллаһ Тәгаләнең сиңа фазыйләте бөек булды. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтте: Тилка русулу фаддална бa'дахум аля бa'д. Минхум ман каллама Аллаһ ва рафа бa'дахум дараҗат. Ул Аллаһның илчеләре. Аллаһ Тәгалә аларның кайберләрен башкалардан өстенрәк итте. Һәм кайберләрен дәрәҗәләргә күтәрде. Аллаһ Тәгалә Муса алейхиссалам белән сөйләште. Муса алейхиссалам Аллаһ Тәгалә белән сөйләште. Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан бәндәләрен, иң яхшы кешеләрне сайлап алып, кешеләргә хаклыкны ирештерү өчен аларны пәйгамбәр, илче, пәйгамбәрләр, илчеләр итте. Һәм аларның иң фазыйләтлерәге, иң өстене сәйиде булган ул Аллаһның илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ Тәгалә аны башка пәйгамбәрләрдән өстенрәк итте, аның дәрәҗәсен күтәрде һәм аңа башка пәйгамбәрләр, пәйгамбәрләргә бирмәгән үзенчәлекләр, хосусиятләр бирде. Һәм әлбәттә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи тормышын өйрәнгәндә һәм аның сыйфатларын өйрәнгәндә без шуларны белергә һәм аның өммәтендә булуыбыз белән горурланырга һәм үзебезне шушы пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм өммәтеннән булу дәрәҗәсен Аллаһның рәхмәтен, шушы рәхмәтенең кадерен белергә һәм шуны үзебезнең тормышыбызда тормышыбызда ашырырга тиешбез. Шул фазыйләтләрнең өстенлекләрен кайберләрен үтеп китәбез бүген. Шуларның берсе Аллаһ Тәгалә бөтен пәйгамбәрләрдән мисак алды. Мисак ул ант дигән сүз. Килешү алды. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә: "Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Ва из ахазаллаһу мисакан набийина лама атайтукум мин китабил мин китаб من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه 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 قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә һәм исеңә төшер ничек без алдык пәйгамбәрләрдән мисак, ягъни килешү алдык, сездә сезгә килгән китап һәм сезгә килгән хикмәт булганнан соң, аннан соң илче килсә, сезнең сезгә килгәнне раслаучы илче килсә, сез аңа иман китерерсез һәм аңа ярдәм итәрсез дип ант алдык, килешү алдык. Аллаһ Тәгалә әйтте, сез моңа килештегезме? Алар Сез моңа килештегезме? Алар әйттеләр, әйе, килештек. Һәм мин шуңа үземнең вәгъдәмне, вәгъдәмне түгел, килешүне алам. Һәм шаһидлек, шаһид булыгыз, һәм мин дә сезнең белән бергә шаһид булырмын дигән мәгънәдә Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләрдән ала вәгъдә. Ахыргы пәйгамбәр киләчәк һәм сезнең вакытта ул килсә, сез һәм сезнең өммәтегез аңа иярерсез, аңа иман китерерсез һәм аңа булышырсыз дип, һәр пәйгамбәрдән вәгъдә алды, килешү алды. Һәм һәр пәйгамбәр моны моның белән килеште, вәгъдә бирде. Ягъни һәрбер пәйгамбәр ахыргы пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи киләчәген белде һәм аңа иман китергән иде. Шулай ук Аллаһ илчесе әйтте, саллаллаһу алейһи ва Әнә сайиду валади Адама ва ла фахра. Мин Адәм балаларының сәйиде һәм бу горурлык өчен әйтелгән сүз түгел диде. Ягъни Аллаһ Аллаһ Тәгалә бу илчене бөтен кешелеккә сәйид итеп, башлык итеп куйды. Ягъни иң абруйлысы, иң бөеге ул шушы Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу моңа башка дәлил бар. Ул әйтте: "Ва бияди ливаул хамди яумал кыямати ва ла фахра." Һәм минем кулымда кыямәт көнендә дие мактау флагы ягъни биреләчәк дие һәм монда да горурлык өчен әйтелмәде диде. Ягъни бу шулай ук аның өстенлеген күрсәтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә аның элеккеге һәм киләчәк гөнаһларын гафу итте. Аллаһ Тәгалә моның турында үзе әйтте. Инна фатахна лака фатхан мубина лиягфира лака Аллаһу ма тaqaddama мин замбика ва ма тааххар. Дөреслектә без сиңа ачык итеп ачуны ачтык. Ягъни сиңа Мәккәне бирдек. Мәккәне мусульманнарга бирдек. Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларыңны ярлыкар өчен һәм элеккеге һәм киләчәк гөнаһларны ярлыкар өчен Аллаһ Тәгалә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва хаталарын гафу итте. Пәйгамбәрләргә гөнаһ кылу хас түгел, ул хаталар турында сүз бара һәм Аллаһ Тәгалә аларның аның хаталарын гафу итте. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи үзенчәлеге ул үзенә караганда өммәте өчен күбрәк кайгырткан, күбрәк булышкан һәм күбрәк сораган. Хәдистә китерелә, ул әйтте, һәрбер пәйгамбәргә җавап бирелә торган дога бирелде дие. Һәм мин ул дога, һәм һәр пәйгамбәр аны дөньяда кылырга ашыкты дие, ә мин аны калдырдым һәм кыямәт көнендә кылачакмын. Ул минем өммәтем өчен шәфәгать кылуым дие. Ягъни пәйгамбәр саллаллаһу дога кылуны ахирәткә калдыра, өммәте өчен шәфәгать кылу өчен. Шулай ук аның өстенлеген күрсәтә Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва гомере белән ант итеп әйтә Коръәндә. Ва ла умрука иннахум фи сакратихим ямахун. Гомере белән ант итәм, дөреслектә алар үзләренең исереклекләрендә йөриләр. Ягъни мөшрикләр аңламыйлар хаклыкны. Аллаһ Тәгалә аның гомере белән ант иткәч, әлбәттә, бу аның өстенлеген һәм дәрәҗәсен күрсәтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә бу Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва исеме белән ат, исеме белән эндәшми. Коръәндә я әйюһар расулу, я әйюһан набию дип эндәшә. Я эй пәйгамбәр, эй илче дип эндәшә. Башка пәйгамбәрләргә исем белән эндәшкән вакытта ул моңа пәйгамбәрлеген һәм илчелеген раслап, тәэкидләп, ул шушы шулай итеп эндәшә. Һәм бу, әлбәттә, аның шулай ук дәрәҗәсен артыклыгын күрсәтә. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хөрмәтен күрсәтә аның могҗизасы. Кайбер пәйгамбәрләргә Аллаһ Тәгалә үзләренең пәйгамбәрлеген раслар өчен могҗизалар бирде һәм дә шушы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва могҗизасы ул Коръән. Һәм башка пәйгамбәрләрнең могҗизалары беткән вакытта аның могҗизасы безнең белән бергә һәм кыямәт көненә кадәр булачак. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва фазыйләтләреннән кайбер мисаллар ул пәйгамбәр булганчы ук, аңа вахи килгәнче ук ташлар һәм агачлар, Мәккә тирәсендәге ташлар һәм агачлар аны сәламли торган булганнар. Ул таулар арасында йөргәндә аңа Әссәламу алейка әйюһән нәби, эй Аллаһ, эй Аллаһ илчесе, эй пәйгамбәр дип эндәшеп алар сәлам бирә иде аңа. Бу хәдисләрдә китерелә. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва минбәре, минбәр ясалу алдыннан аның бүкәне бар иде. Шушы бүкән минбәр куелгач җылады һәм шул тавыш ишетелде сәхабәләргә. Һәм шулай ук инде башка риваятлар да бар, кәрамәтләр бар. Пәйгамбәр саллаллаһу бармаклар арасыннан су чыгып, су эчүләре һәм дә бер савыттан күп кешеләр ашавы шулай ук бу риваятләрдә китерелә һәм болар барысы да аның кәрамәтләре һәм Аллаһ Тәгаләнең биргән бүләкләре булып санала. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи бер өстенлеге булып тора аның өммәте. Аллаһ Тәгалә аның өммәтен иң хәерле өммәт итеп сайлады. Һәм бу өммәт кыямәт көнендә шәфәгать бирәчәк, башка шәһадәт бирәчәк башка өммәтләр турында, башка өммәтләр үзләренең пәйгамбәрләрен инкар иткән вакытта, юк, ул, ул килмәде, ул безнең пәйгамбәр булмады дип әйткәндә, Аллаһ Тәгалә бу өммәткә, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи өммәтенә шәһадәт бирү мөмкинчелеген бирә һәм бу өммәт шәһадәт бирер, әйе, ул илчеләр булган һәм ул илчеләр килгән дип шәһадәт бирәчәк бирәчәкбез иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә шулай ук Мөхәммәд саллаллаһу алейһи бөтен галәмнәр өчен рәхмәт итеп җибәрде. Ул бөтен кешеләр өчен илче, ниндидер аерым халыклар өчен түгел. Һәм аның дәрәҗәсе, аның илчелеге бөтен кешегә кагыла. Һәм кешеләргә генә түгел, ул җеннәргә дә илче булды. Шуңа күрә галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрде дип әйтелә. Бу әлбәттә инде аның башка пәйгамбәрләрдән аермасын күрсәтә. Шулай ук, мәсәлән, Муса алейһиссәлам Аллаһ Тәгалә белән сөйләшсә, ул аның белән җирдә сөйләште, Тур тавында, Аллаһ Тәгалә исә, Аллаһ Тәгалә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи исә Аллаһ Тәгалә белән күктә Сидратул Мунтахада сөйләште. Бу әлбәттә аның шулай ук дәрәҗәсен күрсәтә. Һәм бу өммәткә кагылганда шулай ук әйтергә була, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, бу өммәтем, минем өммәтем иң әз гамәлле һәм иң күп саваплы булды дия. Бу шулай ук аның аермасы. Һәм миңа Минем өммәтем, алар ахыргы өммәт булса да, беренчеләрдән булган өммәт. Өстенлек белән, дәрәҗәләр белән беренче булган өммәт. Чөнки ул әйтте, нахнул ахарун, ахирун, ахирун вассабикун. Без ахыргылар, ләкин алда баручылар диде. Шулай ук хәдистә китерелә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Нын өммәтеннән 70 мең кеше хисапсыз җәннәткә керәчәк диде. Бу шулай ук Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өммәтенең аермасы. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең китабы, аңа бирелгән китапка Коръәндә башка пәйгамбәрләргә бирелгән китапларның мәгънәләре җыелган. Таурат, Забур һәм Инҗил, аларның мәгънәләре Коръәндә тупланган һәм Коръәндә бар. Бу шулай ук Коръәннең һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең аермасын күрсәтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Бу пәйгамбәргә башка пәйгамбәрләргә бирелмәгән кайбер пәйгамбәрләргә бирелмәгән фазыйләтләр бирде. Ул шушы иярченнәрнең күп булуы, диннең нык таралуы һәм шулай ук ни инде Бу ганимәт малларыга килгәндә, ганимәт малларын алу хәләл ителде пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Бу кайбер пәйгамбәрләрдә булды, кайбер пәйгамбәрләрдә булмады бу сыйфатлар. Әлбәттә, бу болар барсы да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең үзенчәлекләре һәм ул бөтен кешеләр өчен Өлге, яхшы мисал итеп җибәрелде, әхлакларның яхшыларын тәмам итәр өчен, ягъни камил камиллеген күрсәтер өчен җибәрелде һәм әлбәттә бу аның башка пәйгамбәрләрдән һәм башка илчеләрдән өстенлеге һәм, әлбәттә, ул бөтен кешеләргә үрнәк һәм мисал булып тора. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә кыямәт көненә кадәр шушы пәйгамбәребез үлгән үлгәнебезгә хәтле шушы пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өммәтеннән булуыбызны һәм аның хәерле бәндәләр хәерле бәндәләр булып булып Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шәфәгатенә эләгүебез насыйп әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.